عن أبي الغبس سهل بن سعد السعيدي رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس فقال ازهد في الدنيا يحبك الله وازهد فيما عند الناس يحبك. Әбул Ғаббас Сахл бин Сағд әс-Сағиди радиаллаху анху әйткән, бір кеше Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям янына килгәндә әйткән: "Эй Аллаһның илчесе, миңа шундый бер гамәл күрсәт, аны үтәгәч Аллаһ мине яратырлык һәм кешеләр дә яратырлык булсын." Ул әйткән: "Дөньядан баш тарт, һәм сине Аллаһ яратыр. Кешеләрдә булган нәрсәләрдән баш тарт, һәм сине кешеләр яратырлар." Чынлыкта кешенең дәрәҗәсе ике нәрсәгә булган мөнәсәбәте белән билгеләнә. Беренчесе ул җәмгыятьтәге кешеләр белән мөнәсәбәте, икенчесе Аллаһ Тәгалә белән мөнәсәбәте. Кеше җиргә мәңгелеккә килмәгән, ул яши, үлә, тергезелә һәм мәңгелеккә ирешә. Шушы мәңгелектә ирешәчәк урыны дәрәҗәсе аның дөньяда вакытында Аллаһ Тәгаләгә булган мөнәсәбәте белән билгеләнә. Бу мөнәсәбәте көчле булган сайын аның ахираттагы дәрәҗәсе арта һәм ул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә вәгъдә ителгән җәннәтләргә ирешүчеләрдән була. Дөньялыкка килгәндә исә төрле дәрәҗәләрдәге түрәләр булу гына чын дәрәҗә түгел. Булар фақат адәм баласына вакытлыча гына бирелгән сынаулар гына. Чын дәрәҗә башкаларның сиңа карата булган мөнәсәбәте белән билгеләнә. Кеше никадәр генә Аллаһ Тәгаләнең мәхәббәтенә омтылса да, аның Аллаһ Тәгалә булган мөнәсәбәтенә күпмедер дәрәҗәдә җирдәге тормышы тәэсир итә. Чөнки ул җирдә яратылган, ул җәмгыятьтә динне һәм яисә динсез булган кешеләр, төрле кешеләр арасында тормыш алып бара, яши һәм шул кешеләр белән мөнәсәбәткә керә. Ул гаилә кора, бала таба, үстерә, кемнәр беләндер бергә эшли, кемнеңдер күршесе була, кемгәдер җитәкчелек итә, кемнеңдер кул астында эшли. Һәм инде аның дөньядагы мөнәсәбәтләре Аллаһка булган мәхәббәт аша гына булырга тиеш. Нәрсә генә булса да Аллаһ Тәгаләгә булган мәхәббәте аркылы булырга тиеш. Һәм инде шулай булганда гына аның дөньяга карашы дөрес була һәм ул дөньяда да, ахирәттә дә уңышка ирешүчеләрдән була. Әгәр тормышта ул байлыкка битараф булса, башкаларның малына, дәрәҗәсенә кызыкмаса, аны башкалар яратачак һәм ул башкалар арасында дәрәҗәле ышанычлы булачак. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Изһад фит дөнья юхиббакаллаһ." Дөньядан баш тарт һәм сине Аллаһ яратыр ди. Әмма монда дөньядан баш тарту дигәнне гаилә курмыйча, бер эш эшләмичә, көн-төн намаз укып, ураза тотып, яисә зикр әйтеп утыру дип уйларга кирәк түгел. Суфиян әс-Саури әйткән, дөньядан баш тарту каткан ризык ашап тузган киеп йөрүдә түгел, бәлки дөньялыкта зурга өмет итмәүдә. Дөньядан баш тарту ни генә эшләсәң дә Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорап, Аллаһ Тәгаләдән өмет итеп эшләү, нәтиҗәсен Аллаһ Тәгаләгә тапшыру һәм нинди генә нәтиҗә булса да Аллаһка шөкер итү һәм дә барча мактаулыгаларны бер Аллаһка гына әйтү. Ягъни тормышын шәригатьчә алып бару. Раббига әйткән, дөньядан баш тарту рөхсәт ителгән рәвештә табуда һәм рөхсәт ителгән рәвештә сарыф итүдә. Дөнья үзенең ләззәтләре, битмәс хыяллары, үти алмастайга зур өметләре белән адәм баласын Раббысыннан читләштерә. Ул башкалардан ким яшәмәскә тырыша, хәләлне, хәрәмне аермый башлый һәм шушы дөньяга булган тырышлыгы аның дөньяда да, ахирәттә дә түмәчелеккә төшүенә сәбәп була. Аллаһ Субханаһу Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Аъузу биллаһи минәш-шайтанир раҗим. Сумма латусъалунна йаума идин ганин нагим." Соңра сезне ахират гамәленнән мәхрүм иткән дөнья нигъмәтләреннән соралырсыз. Кеше аңларга тиеш, дөньядагы җиңел, бай һәм ләззәтле тормыш чынлыкта аңардан зур авырлыклар кичерүне, төрле бузыклыкларга төшүне һәм ахыр чиктә үзе кебек мәхлукның яисә үзенең нәфсенең кулы булуны таләп итә. Һәм уйлап карасак, чынлыкта шулай, адәм баласы кызыга менә урында яшәгән зур дәрәҗәле кешеләргә, әмма аңарга ирешү бит ул җиңел генә түгел.
менә шулай әйтеп кителгәнчә, ул кешелектән күп вакыт зур түбәнчелеккә төшүне таләп итә, әгәр дә уйлап караган кешегә. Һәм инде уйлап караган кешегә бу дөнья мираж гына, ялган гына, шайтан тузакларына бер тузак кына, һәм аның бер кыйммәте дә юк. Сахл бин Сагд ас-Сагидидан риwayat кылына, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Лау канат ад-дунья тагдилу гиндаллаһи җанах багудатин, ма саqa кафиран минха шәрбәт маин." Әгәр дә бу дөнья Аллаһ Тәгалә өчен ширки канаты кадәр генә кыйммәткә ия булса да, ул кафиргә bir yutun suda içerge birmez idi. Dünyanın şın kıymeti eğer de bilirge tilese kişiye belak kilgende kurine. Nidi zor hayallar bilen yaşaysın. Neselerdir ümit itesin. Hem kişi kinesine belak ile. Bir nersenin de ümit itken nersenin de kızığı kalmay, jigan malının da kızığı kalmay. Eğer de belak ilse bütün koygu şuşu belede bula. Нәрсә дөньяның bütün кыйммәте шушы бәләдә каламы? Һәм инде ул кая китәсең дөньяның bütün кыйммәтләре? Нәрсәгәдер әле кичәгә генә сөйнәдер, бүген аңарга да сөймисең уже. Һәм инде кеше дөньяның кыйммәте юк икәнлеген аңламау сәбәпле дөньяга омтыла, Раббысының кисәтүләрен тыңламый, ул кисәтүләргә күңел бирми. Әбит Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бәл тусирунал хаятад дөнья вәл-ахирату хайру ва абқа." И кешеләр, бәлки сез дөнья тиреклеген ихтияр кыласыз. Барча кешегезне дөнья өчен генә сарыф итәсез. Бит ахират дөньядан яхшырактыр һәм мәңгелектер. Кеше дөньяның ялган икәнен аңларга тиеш, әмма дөньядан баш тартам дип, хәерчелеккә омтылырга, ризыгы бар киенчә ашамый, эчми, киеме бар киенчә начар кием киеп йөрергә тиеш түгел. Фәкать аңардан кирәгеннән артыгын исраф итмәү һәм башкалар янында тәкәббүрләнеп йөрмәү генә таләп ителә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я бани Адам хузу зинатакум гинда кулли масҗидин ва кулу вашрабу ва ла тусрифу иннаху ла юхиббул мусрифин." Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә: "Кешеләр, Адам балалары, her secde kılatırgan urunda gavretlerinizi koplar için zinnetli kiyimlerinizi alıp giyigiz. Aşağız hem işigiz. Lakin israf itmegiz. Şındıkta Allah israf itmişlerini süymi. Kişi dünyaya gıbedet kılar için yaratılgan. Eğer ol gamellerini Rabbisine buysunup başkarayken onun her gameli gıbedet bulup dura. Allah Teala ayta: "Ve ma halaqtul cinne vel insa illa liya'budun." Kişi bilen cinne min fakat üzüme gıbedet hem itaat kılsınlar için gene halak kıldım dey. Adam balası üzünün gıbedet kılır için yaratılganlığını unutup, turmuşun oynap külüp, mal jeyip, uzara maqtanışıp uzdura. Kişinin şu dünyaya aldanığı onu Rabbisinden jirak ayta. Gamellerin yukka çıkara. Allah Teala ayta: "İ'lemû ennemel hayâtud dunya lagîbu ve lehû ve zînetu ve tefâkhurun beynekum ve tekâthurun fil emvâli vel evlâd. كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون ختاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور." Allah Subhanahu wa Ta'ala Kur'an-ı Kerim'de ayta: "Biliniz, dünya tirikligi fakat oyun, külkü, hem kuzga ko'ringan faydasız zinnettir. Hem uzaragızda maqtanışudur. Mallar hem balalar ko'baytishudir. Ul dünya tirikligi ulan üstirgan yağmur kebektir. Ulanning hem iginning yaxshi usulundan kafir gajaplanır. Sonra ul igin qurur. Ko'rersin sorgaygani halda. Sonra hiç nersege yaraksız kırılgan qav bulup kalır. Ama kafirlerge ahirette katı gazap vardır. Hem müminlerge Allah'tan gafu itu, hem rizalık vardır. Dünya tirikligi fakat aldana tırgan şirik malgınadır. Küp kişi dünyaya aldana, dünya boylığına lezzetine kızığa, kuluna kirgen boylığın yuvaltası kilmeyi, kimde bulsa yaratkan nersege umtulayken,
ул аңар нәфрәтләнә, аны сөйми, бәлки дошман күрә. Ягъни кешенең кулында булганга инде мәхәббәтең уяна икән, шул кулында малы булган кеше менә шу мәхәббәт уянган кешегә карата нәфрәтләнә башлый. Шуңа күрә кеше кызыкканнан баш тарткан, дөнья малы өчен башкалар белән тарткалашмаган, гомумән дөнья малына битараф булган кешене генә башкалар сөя. Шуңа күрә дә кешеләр дәүләт башындагы булсын, дини вазифадагы булсын, берәр кеше турында күпчелек очракта аның гамәленә карап түгел, бәлки аның кулындагы малына карап фикер йөртәләр. Мәсәлән, узган гасырны гына алып карасак, Советлар Союзы булды, бүген кемдер сагынып сөйли, кемдер хурлап сөйли, ничек кенә булса да коммунистлар турында сөйләгәндә кемнәр аны искала, мактап сөйли, бу улы буынга кагыла күбрәк инде, һәм нәрсә дип әйтәләр, алар мал җимилар иде диләр. İptaş Stalin'in katkан gimnastik hem katkан batinкасынан başka bir әйбер дә юк иде биске алалар. Һәм инде бер ниди анда ниләр репрессиялар, атулар, сатулар, күпме муллаларны сөргенгә җибәрүләр берсе дә искә алынмый. Менә шу малына карап аларга бәя бирелә. Һәм бүген көндә дә инде дин таратабыз дип йөрибез. Бүгенге муллаларга безгә карата фикер йөрткәндә дә İndi din taratırlar deyip etmiler, eyteler kattırıcıları var, inamarkları var, kişiden yakşı yasiler, vat yaşayıp koyarlar deyip eyteler. Yok ise ikisini birge çalıştırıp karasan, elekleri ne kadar naşar bulgan, dinini bitirgen, dininin tübüne balta bilen şapkan deyip eytik. Bugünküler dinini kütere, hem indi nişikkine buluğa karamazsan, Менә шу дөнья малына карап безгә фикер йөртәләр, дөнья малына карап дингә тартылалар. Кеше дөнья малы белән бәя бирә бүген көндә. Күпме генә ахират дисәк тә, без адәм булып яратылган, җир йөзендә яратылган, һәм инде шуңарга күрә дә без җир йөзендә яшәргә тиеш. Әлбәттә инде дөнья малыннан баш тартырга кирәк, әмма ул әйтеп ки, алда әйтелгәнчә хәерчелектә йөрү дигән сүз түгел. Кешенекенә кызыкмау. Хәсән әл-Басри әйткән, бәндә башкалар кулындагыны теләгәнчәгә кадәр аңа карата киң күңелле булачак. Әгәр